гафу итегез, күткә тибеп чыгарган җырчылар. Татар радиосыннан инде алар мине архивлардан да алып аттылар. Мин бер кайда да юк. Һәм бүтән каналларга да шундый хат килгән. Имештер, минем договор буенча бөтен җырларым Барс Медиа компаниясына бирелгән, алынган, минем законым юк ул җырларга. Барс бетте. Без баттык. Без эшли алмыйбыз. Моннан тотып аталар, тегеннән тотып аталар, кысалар. Динә Маратовның башы белән эшли Иркә, җырчы Айгөл Иншакирова. Иркә нәрсә әйтә, шуны тыңлый Динә Маратовна. Без аңа түзә алмыйбыз. Кемне концертка кертергә? Кем концертны бетерә? Бу концертта бу җырчы җырламый, бу җырлый. Менә шундый әйберләр белән Иркә идарә итә. Менә бу 2 ел эчендә татар эстрадасы әллә нишләп бетте. Сез күрәсез, кемдер сугыша, кемдер талаша. Бу сүз йөртү, талаштыру, бөтенесе бу нидер урысча әйтмәшә бардак. Миңа киртәләр куялар бөтен яктан да. Ничек мин моны әйтмим? Әйтәм. Нишләп мин генә әйтмәскә тиеш? Кеше әйтә тыныч кына кит. Нишләп мин тыныч кына китергә тиеш? Кайчан алар тыныч утырмыйлар?